Hörmətli xeyirli iş, isənmisiz, sağmısınız? Bu show biz tapşırığı həm sizin bilen min İlyas Gazizov. Həligi atributlar sizge tanış bulsa, Gram plastinka, şulay yox, kaseta, demək siz bu tapşırığını bugün qararga tiyиш. Təqdim etəbiz sizge biraz gana xətirlərini yanartıp, qaytıb kilirge, ütkenge, çünki Unix konsertlar zalında bulaşaq retro jör deyib isimlənən konsert. Ve şul konserttan maxsus reportaj bары tək sizin için. Siz sağıngan jörlarını hem sağınıp olgan jörçilarını biz sizge bugün ko'rsatacakmiz. Gittik. Hörmətli dostlar, sahnada bara retro konsert менә ишетеп торабыз Ландыш Нигъмәтҗанова. Таң җырын башкара. Шулай ук мин күрәм безнең әлеге тамашаның алып барышларын. Алар Камал театрының артистлары. Тамашачының яраткан актерлары Алмаз Гәрәев. Алмаз, сәлам. Сәлам. Һәм шулай ук бар әле Люция Хамитова да безнең ярешебездә. Алар бүген әлеге тамашаны алып баралар. Ничек сезне Камал театрынан җибәрделәр әлеге концертка? Рәхәтләнеп җибәрделәр, чөнки бу бит халкыбызның онытылмаслык җырлары. Юк, бүген сез катнашуында Камал театрында берәр спектакль бармы әле? Мин бүген ял итәм. Менә ял иткән вакытта Камал театры артистлары шушының ишет тамашалар алып баралар. Әйе. Алмаз. Син бүген карадан. Бу берәр синең Ретро. Димәк, Акты сөз булган бит. Ретро җырларны башкаручы артистлар арасында. Син шуның кадәр киемнәрен кара төстә каян таптың? Бу инде не итеге коммерческий тайны дигәндә, моның бүтән серен әйтеп бетерергә ярамый, чөнки Яисә бу шулай итеп барып киенүең бар. Шуңа күрә конкуренция. Анда бүтән юк инде диген, ниме? Мондыйлар юк. Юк, бәлки бу синең күлмәгең актыр, берничә ай яисә ел юылмаган гынадыр. Юылмаса аның якасы гына кара булыр иде. Аңлашылды. Син күлмәкләрне үзең юасыңмы? Әлбәттә, кем юсын. Әлегә өйләнмәгән, аерылмаган хатыннарым, кызларым, балаларым юк, шуңа күрә бөтенләй үземә юырга туры килә. Юк, ю бер. Гомумән сине кем булай дип әзерләп чыгарды бүген сәхнәгә? Әлбәттә, үзем Люция апаның киңәшләре буенча. Люция апа, ничексез? Әзерме әлеге концертны алып барырга? Мин дулкынланам бик тә. Ничек сез дулкынланасыз бит инде сәхнәдә? Сәхнәдә яшәгән кеше. Сәхнәдә яшәү һәм концерт алып бару ул ике нәрсә, ике төрле нәрсә. Күреп торабыз, монда хәтта сәхнә артыннан да игълан итәләр безнең артистларны, җырчыларны, хәтта сәхнәгә чыгып тормыйча гына да. Ничәп чыгып тормыйлар? Бәлки әлегә каушыйлардыр. Аннар инде алар чыга башларлар сәхнәгә, әле бердә аларны хәтта тартып та алып кирип булмаска мөмкин. Ялгышасың, тәмләй бер күп булырга тиеш түгел, шуңа күрә һәр җырчыдан соң чыга башласак, бездә инде кайбер кешеләрнең күңелләрен укшата башлар дип куркабыз, борчылабыз. Яхшы. Алмазга рәхмәт. Бүген нәрсә белән шаккаттырмакчы буласыз? Нидер шигырьләр сөйләп, яисә мәзәкләр сөйлисездер бәлки сәхнәдә? Без сценарийдан читкә бердә китмибез. Димәк, мәзәкләр юк. Мәзәкләр бар сценариydагы. Сценарий белән булганчы, име? Кызык булмаган мәзәкләр. Без ишеткән инде мәзәкләр, име? Әгәр дә сезгә кирәк булса, нидер теге импровизация, сез моңа әзерме? Әлбәттә. Берәр шундый ни булачакмы? Тамашачы белән аралашу дигән. Була. Моны инде заманча интерактив дип атыйлар, менә интерактив халыкка бүген булачакмы? Яисә сез тамаша залыннан халыкны сәхнәгә алып чыгачаксызмы? Чыгачаклар, алар икенче актта үзләренең махсус бүләкләрен алыр өчен сәхнәгә менәчәкләр. Димәк, сездә бүләкләр дә бар бүген, име? Безгә китереп биргән, без тапшырырга тиеш булган бүләкләребез бар, ләкин алар безнеке түгел. Син үзең шәхсән үзең нәрсә бирерин тамашачыга сәхнәдә, нинди бүләк үзеңнән? Үзем бүләк? Бантик әтүреп. Конечно. Аңлашылды. Алып барышлар белән барысы да, хөрмәтле дуслар, аңлашылды. Алар әзер. Алар бер нәрсәдән дә курыкмый. Бераз гына каушый, ләкин бу каушау вакытлыча гына. Үтер 5 минут. Алардан да кыюрак кеше булмас бүгенге көндә, бүгенге кичтә. Рәхмәт. Зәңгәр чиләк матур була, су белән тулса гына, ярны сөюе күңеле, сүзеңдә торса гына. Әлләләрем зәлилә, гөлләләрем зәлилә, зәңгәр чиләкләрен алып суга бара җәмилә. Чиләге тула микән, суы түгелә микән, синең өчен бер матурның үзәге өзелә микән. Vivas, dostlar, vivas! Hey! Büyük dağğa mengen şokta dayanam gözleri
bilmirəm sözlərinə. Əllələlim zəlilə, güllələlim zəlilə, zəngər şiləklərin alıb soğa bara Cəmilə. Şiləgi tullam ikən, soğa tügüləm ikən, senin üçün bir motorun özəgə özüləm ikən. Minutun bilsen ide Köngüllerime okşadın Gımirlik bulsan ide. Hadi bakalım büyük. Alkışlardan sonra alkışlar. Hop. Hey. Kullar. Haydi harmonin Şiləklərin alıb soğa bara Cəmilə. Şiləgi tullam ikən, soğa tügüləm ikən, senin üçün bir motorun özəgə özüləm ikən. Özəgə özüləm ikən. Hürmetli dostlar, benim karşımda Asaf abi Valiyev. Asaf abi, nechuk hallariz? Yaxshi. Mana biz har vaqt ko'rib yelangan sizni oq shlapa, oppoq kostyum, shalbar, galstuk. Bugun esa siz qat-qat kiyingansiz. Narsaga bu? Shulay. Kunlar bek salqin turib endi. Ondan so'ng mana biz chiqish yasagan bu konsert zalında da bek жылы deb aytib bo'lmas edi. Shulaydi. Uzoq ko'targa to'g'ri kelamana chiqishni. Chiqib ketgandagina sizlarni solib qoldirashaksizmi yoki ul sizning bilan chiqashaqmi sahnaga bugun? Unutmasqayin desab, solib chiqarga, mana shulay deb masalan. Sizga ma'yin kerakdir, telefonga budilnik qo'yirga, solib chiqarish uchun. Hozir qo'yarga bo'laman. Ko'rib turasiz, hurmatli do'stlar, ul hozir endi shishinirga bo'ldi Asaf Aliyev. Mana shulay biz sizni ko'rib yelangan. Asaf abi, tam bir shunday o'zinchalikli so'rov. Siz qish kuni kiyimingizni ko'rdik. Boshqa narsa kiyib yursiz, uramda ishlapami yoki burukmi? Жылырақ kun bo'lsa shlapada kiyam. Albatta og'ir shlapa deb endi qora shlapa. Isab yo'qmi qo'y vaqt shunday tilak, kepka kiyib yurlarga, beyzbolka. Onda uylar buluştura. Mana hali. Tezdan balki narsadir isab bor, shunday narsadir alıştırğam. Hurmatli do'stlar, uzoqlamay Asaf Aliyevni siz kepkada da ko'ra olasiz, ammo uning uchun shou bizni qaraga kerak shulay bet. Ular bitindi ko'p. Kepkanda, beyzbolka, beret, tag'in turli bosh kiyimlari bor. Narsadir bo'lsa, Bularmi bir original birer bir tabarga bo'lar. Ancha o'ylasiz, bularmi bir narsada kiymisha jirlarga boshqa? Albatta bular. Ansini endi biz bulayda jirlashtirib turamiz. Jirna qarab. Jirna qarab. Mana anglashildi. Jirna qarab yashlapa ya beyzbolka, ya umuman bir narsasiz jirlayashaq Asaf Aliyev sizning uchun. Bek rahmat. Bu retroda albatta. Shlapa bilan shunday klassik stildaroq endi bo'lsa aybatrak bo'ladi deb o'ylayman. Ona qaravi sizga ul kelishib, sizni taniyashaqlar ham qarshi olashaqlar shlapa bilan. Onun qaravi har vaqt sizning shlapa sizdan olda yuri. Durust sansa. Bek rahmat. Lekin qo'y vaqt aytadilar albatta. Yuzingni qoplay deb, ko'zlaringni qoplay deb qizlar. Shuna ozroq ko'taribroq qo'ymassanmi deb aytuvchilar bor. Shlapangni. O'sha bugun ko'taribroq chiqasiz. Yo'q, o'g'ling betaning o'zining neyi bor. Ko'tarsang ul ozroq baliqchilar qiyofati kirdi. Bulay. Ul shuntiga narsa deb aytadilar hali. Macho. Shin macho. Mana bu fotosuratni xatirlaysizmi? Nindi filmdan bu? Bu Leonov bitindi bu. Nindi film bu? Qara tezgina ayta olmayman. Men sizga ko'proq aytayin, bu Datsun. Brilliantovoy ruka. Bu Datsun. Datsun brilliantovoy rukada? Mana bu sizni xatirlaysizmi? Mas endi 17 mгновений весны, Штирлиц, bizning разведчик. Mana bunisi qo'ya biralar nechilar bunda? Bu Şolok Şurik, bular ekzamenlar
үйренелер. Нәрсесі ананың исімі? Киноның. Ну, бір фильм қысқа. Йо, бір фильм қысқа-қысқаның бар бөліклері. Сен нәрсе? Операция Үй. Операция Үй. И нәрселі. И другие приключения Шурика. Другие приключения Шурика. Аса Валиев болды біздің үшін. Бек зор рахмат, еме? Оңышлы шығышлар. Minnet keyni garmon oynağanı Yaş işiten sıngı oralarda Onun mıngı tula kupten indi Tüzelgen dip yürgen yaralarga İske olan Bik yaş minnet keyni Jırlı garmon oynağanı Bik bilesim kile şul garmonu Oynaganda niler oylağanı İske olan bik yaş minnet keyni Jırlı garmon oynağanı Bik bilesim kile şul garmonu Oynaganda niler oylağanı Ötkemde yok, indi garmonda yok Tik mınları kaldı sağınırga Nice yıllar indi sürülmişe Şulmun yaşiminde sabırgına İske olan Bik yaş minnet keyni Jırlı garmon oynağanı Bik bilesim kile şul garmonu Oynaganda niler oylağanı Hürmetli dostlar, bizning koridorda bugun salqincha, lekin Leysan Gimayeva ko'rib turamiz, ul to'g'riga hali oshiqmay, chunki yangi reklamada tushgan uchun to'n bo'la ketganlar. Hikmator. Men bulay deb e'lon. Va sen to'ningni butun yoqdan da ko'rsatirga tegishing, durust aytasan. Leysan chiqalar. Allohga shukr, evet. Yarab, retro, nindi retro jurni boshqarga jinasan. Men bugun Kirkali tog'lari degan jirni jirdim. Ancha bo'ldi jurni. Chunki bu jirni men durustini aytganda bilak shoqdan tinglab o'sdim. Ул endi hozirda bek ko'plar bilalar, uni konsertlarda qo'shilib jirlab o'tiralar. Mana shuning uchun bek motor so'zlari da kiydi. Demak, bir jirda yasak bugun. Bir jirlanashadi. Ey, bir jir. Narsa bu qo'lingda ko'z tushar shundoq. Qo'limdagi brasletim. Ani sen ishtaxnaga chiqqanda kiyishaksan. Chiqar oldindan kiyaman ana. Sen qo'rqmaysizmi? Tuningni solarga unutmayman deb sahnaga chiqar oldindan. Yo'q, unutmamasın. Agarda endi unutsang birda qo'rqinish tugul, sen yonga chiqabizda, tuningni olabizda kirib ketamiz. Yarash aytirsin. Kelishdikmi? Yara. Leysan, biz bilamiz, biz qoraymiz, biz ko'ramiz ham, biz tuyamiz hatto. Sen tushasan reklamada. Aning uchun senga berganlar tun. Qaysi qiziqroq? Jirlavmi yoki reklamada tushumi? Bilasizmi İlyas, ikisi de qiziq. Chunki jirlav endi benim turmushim, bu endi nishiktir menim shul turmushima, san'atima yordam etadi deb o'ylayman. Ham yordamini aytmang, seni mana shu salqin sahnalardan jilda. Albatta, jirchi kishiga tovushini saqlarga, tomoqlarni saqlarga kerak. Shuning uchun bek jili, bek rahat. Oysa butun jirchilarda seninki bo'lgayda tushsinlarmikan son reklamalardan nechta kengash berasan sen bularga? Ish qaraysan. Taqdimlar bo'lsa albatta tushsinlar. Demak, birsida qarshi kelmasin, shulay bet. Men qarshi tugul. Leysan Gimayev qarshi tugul, siz tusha olasiz butuningiz reklamada. Qardoshlar. Leysan, biz senga televizor o'ng'ishlar. Rahmat sizga da. Yaxshi etib qizdir sahnani.
Тырышырбыз. Яхшы килештек. Хөрмәтле дуслар, эксклюзив кадр, эксклюзив күренеш Фәридә һәм Алсу дуэтының уртасына килеп баса. Берәү хәзер инде ул дуэт түгел, хәзер бу мөгаен триодыр. Фәридә, Ильяс һәм Алсу. Яисә Алсу, Ильяс һәм Фәридә. Менә без әле танышып та өлгермәгәнбез, күрәсез. Менә ничек сорыйсыз шундый трио булдырырга? Без рәхәтләнеп җырлар идек бергә. Бик катлаулы эш. Юк, әгәр дә бу өченчесе кеше җырлый белмәсә, нәрсә булыр иде? Булыр иде. Алайса булып чыкмас, юк, белмим. Синең кебек җикләрне өйрәтәбез инде. Өйрәтәчәксез, диме? Әлегә хөрмәтле дуслар, монысы хыялда гына кала. Һаман да дуэт әле таркалмый, бер кая да китми, һәм инде бернинди дә триога әзерләнергә әле җыенмый да. Менә Фәридә һәм Алсу. Алсу һәм Фәридә, кайсы кыздан башларга менә? Фәридә һәм Алсу, мин хәтта сез мине кыйнасагыз, ләкин югалып калма, син сорауларыңны уйлагансың. Туры бәрмиме? Фәридә һәм Алсу, Алсу һәм Фәридә, ничек сезгә ияләшкән? Алсу һәм Фәридә дим, яисә Фәридә һәм Алсу? Ничек булса да дөрес була. Сез кай вакыт менә әллә нигә бер булса да аерым-аерым гына җырлаганыз бармы? Әлбәттә бар, әйе. Иләдә җырлыйбыз без. Кирәк булса. Концерт программаларында без элегрәк җырлыйдык, беренче программаларда. Хәзер инде теге берәм җырлаучылар күп булгач, дуэтлар бик сирәк, шуңа күрә без дуэт буларак чыгыш ясыйбыз. Мәсәлән, менә сезнең икегезнең берегез чыгыш ясый өйдә, үзе генә җырлый ди. Мәсәлән, ашарга пешергәндә һәм нәрсәдер җитеп бетми. Тагын тавыш җитеп бетми. Сез бер-берегезгә шалтыратасызмы, килеп кенә китә шул җырны җырлап дип? Әлбәттә, без бер-беребезгә кунакка җирибез, шулай репетициялар ясыйбыз. Күршеләр бик шат. Аның өчен һәм инде безнең яңа җырлар туа шулай. Һәм инде яраткан тамашачыларыбызны шулай куандырып яшибез инде без. Кем-кемгә ешрак кунакка килә? Сезме, яисә ул киресенчәме? Без бер-беребезне бер кайчан да үпкәләтмибез. Алсу миндә кунак буланнары, мин аның янына барам, теге ширатлашып шулай. Чөнки мин килгәндә Алсу тәмле ризыклар пешерә. Без килсәк инде гаилә белән килә, шулай бер-беребезне шулай хөрмәтләп һәр вакыт кунакка йөрибез. Һәр вакыт кунакка җиргәч, миңа хәзер кызык инде, сез никадәр ераклыкта яшисез соңдый бер-берегездән. Җәяү барсаң ерак инде, машина белән тиз. Автобус белән. Автобусдан
Автобус белән бирек җырак икән. Ә мин яратам метро белән барып буламы сезнең берегездән икенчегезгә? Юк. Инде шуны кадәр сөйләшеп торабыз, ә сезнең яңалыкларыгыз белән бәлки уртаклашырсыз. Тормышыгыз да һаман теге сәхнәгә генә бәйле булмаса да, шулай бит, нинди яңалыклар бар? Сезнең гаиләдә һаман аерым булса да. Әйтеп китсәгезчә шул турыда. Ой, яңалыклар шундый сөендереп әйтеп әйтмим әлегә. Хөрмәтле достар, сизәсездер, нәрсәдер бар, ләкин әлегә әйтеп бетерерлек түгел, беләсезме? Ләкин сез аны барыбер вакыт үтү белән беләчәксез. Тиздән белерләр, әлбәттә. Һәм Ләкин иң зур яңалык бүгенге көнгә менә берничә көннән безнең яңа альбомыбыз чыгачак, Назлар дип исемләнгән. Анда бу җыендыкка бик күп җырлар керде, менә үзем язган җырлар белән бергә безнең элекке заманда, борынгы заманда язылган композиторларның җырлары, шуңа күрә бик эзелеп көтәбез бу көннәрдә шушы яңалыкны. Бу бик кызык миңа. Бу альбомны миңа кемнән сорага? Сездәнме яисә сездәнме? Икебездән дә бүләк итәрбез. Шадым, шуңа күрә бәлки сиңа 2 альбом да эләгер. Бер миңа 2 альбом, хөрмәтле достар. Аерым гына Фәридәнеке, аерым гына Алсынука, аннары өченчесе инде уртак альбомнары булачак. Минем уйлавымча. Берсен әнигә бүләк итерсен. Ну, әле мин әнидән кала да табырмын кемнәргә бүләк итәргә. Иң мөһиме булсын ул диск, инде узакламышлар бит. Безнең кулыбызда булачак. Әлбәттә. Һәр вакыт сез сәхнәгә чыгып басканнан соң ташлана күзгә берегез кара чәчле, икенчегез сары чәчле. Шундый теләк тумыймы? Киресенчә менә. Берегез сары булып торга, бер ара, икенчегез кара төстә чәчле. Син бигрәк фантазер җигет булып чыктың әле. Ни өчен инде без, ни өчен мин кара чәчкә боярга тиеш? Мин аны беләсем, саклап үстерәм. Безгә беләсезме, бик еш кына шундый ысырау бирәләр. Менә кызлар, бу чәчләрегез сезнең үзегезнекеме, юкмы дип, ничек үстерәсез аларны дип. Менә бер нәрсә эшләмибез. Менә шампунь, маска, бит Фәридә, үләннәр, сулар. Әнидән киләдер инде. Әйтәләр бит наследственный фактор дип, урысча әйткәндә. Һәм тагын бер сире бар. Әйтмә, Фәридә, әйтмә. Әйтергә кирәктер минем уйлавымча, тагын бер сире, хөрмәтле, без шунда тукталып калдык. Димәк, тагын бер сире. Назлы куллар сыйпап торса, үсәләр инде алар. Аңлашылды, димәк. Хөрмәтле, сезнең дә чәчләрегезне сыйпасыннар һәм сезнең дә инде минем агара башлаган чәчләрне сыйпаганнан соң хәзер ул бер заман рабай үсеп китәчәк. Бик зур рәхмәт. Күрәсезме, канатлары үсә башлады ике яктан. Matruşkeler, gitken matruşkeler, yıraklardan enken jibergen. Matruşkeler gitken matruşkeler, kulağına kırlarıma da dibrelgen. Matruşkeler gitken matruşkeler, kulağına kırlarıma da dibrelgen. Diren sağın udan uyşanılan güz paraşım sizge tebelgen. Eydik işimi o medrüşkeler, ni eğildir yenigem dilegen. Райыз менә ретро концерт белән, ләкин элеккеге караган фильмнарны искә төшереп алсак дөрес булыр. Менә бу нинди фильмнар? Кавказские пленницы или другие приключения Шурика дигән. Юк, бу бит ни? Бу операция или другие приключения Шурика. Ничәләр алар монда? Конспект, видишь, укыйлар, эзләнәләр экзаменга, моның башы киткән.
Bunun başı gitmegen, bunun başı gitken, bunun da başı gitken. Короче, bu indi ideologiya nişek taraşı bu kağanlar elek sovetский bölüm. Мынсы. Mesela şoluk bitti, по-моему. Лиза bitindi bu. Нишли ол нәрсеге шундай аузын ашкан? Нәрсени күргөн ол? Bilmem нәрселер көрген bu, бик эйбет нәрсе көрген bu bunu ağzı. Taşılgan bana. Мынсы. Bu 17 мгновений весны bu. Buna Джоклей Штирлиц, Исаев. Bu нәрсе bu. O popüler film. Bu mu? Bu popüler filmi. Bilmem bu film. Mınsı bu bizim film tugul bu. Bu ne miken bu? Şitillik olayı. Bilmem şu. Yok bilmem ya ne kadar ikisi şol bir film var. Jürisin koya buralar bular. Şotlana. Загска. Вот, мынсы да шол теге операция или другие приключения Шурика. Нәрсе деп әйтә бу экзаменга килгәч? Ухо болит. Анар ухо болит. Нәрсе дигән ул, не, анан зачеткасында тузан күп хәтерләдек. Не зал. Прием. Менә мынсы? Мынсы шол операция и другие приключения Шурикадан бу студент. Нәрсе деп әйтәләр ул студентка? Моңа кто не работает, тот есть. Учти, студент. Дөрес. Мынсы? Бу джентльмены удачи. Мында не Леонов белән Крамаров төрмәдә. Аларның фильмдагы исемнәре ничек? Мынсы не? Кушаматлары. Доцент. Мынсы, по-моему, белмим, хәтерләмим. Чуть что сразу. Я хәтерләмим. Минем хәтер. Косой. Косой, наверное. Мынсы? Мынсы с легким паром. Нәрсе инде теге. Нәрсе инде с легким. Шул. Нәрсе инде. Тулы исеме. Но аптыратма инде. Аптыратмыйбыз, яхшы. Ничек чыгыш ясарга җыенасың бүген? Бүген бик шундый җылы концерт. Бүген чынлап та безнең үзебезнең теге эстрадабызның фундаменты булып килгән җырларны тупланган шундый бик шундый матур концерт. Моны карарга килгән кешеләр чыннан да чын җырчыларны, чын тавышларны, чын шушы үзенең яшь вакыттагы һәм бүгенге көндә менә шушы җырларны кайтарган артистларны һәм җырларны тыңларга дип килгәннәр дип уйлыйм. Бу шундый сөенеп чыгыш ясыйм бүген. Үзем яшь булуыма карасам, теге ретро концерт дигәч бит кешеләр күз алдына китергәннәрдер, бәлки өлкән буын җырчыларга җыр дип. Ләкин менә шушы җырларны яңартып без кайтарып җырлыйбыз икән. Димәк, безнең әле Алла бирсә, теге үткәнен белгән, киләчәген төзи ала дигән сүз бар бит. Шуңа күрә бик күңелле итеп чыгыш ясарга тырышам бүген. Менә монда җитди җырлар җырлана бит бүген. Элеккеге җырларны, аларның җырлары өчен минем уйлавымча күнегүләр ясарга кирәктер бәлки. Монда җитди генә җырлар түгел, монда әлбәттә җитди җырлар өчен определенный теге үзенчәлекле әзерлек кирәк. Менә шул әзерлек дигәннән соң, менә мин ничек син әзерләнәсең дип сорыйсың. Ничек үзеңне әзерләйсең чыгыш ясарга? Тавышыңны көйлисең. Мине гомер буе әзерләделәр ул җырларны. Шуңа күрә хәзер инде без әзгенә тавышка күнекмәләр биреп алабыз да чыгып җырлыйбыз безгә. Мәсәлән, бер генә күнегү. Нинди күнегү? Бер генә күнегү синнән. Миннән бер күнегүме? Мастер-класс булсын бу. Әйдә менә синнән мин күнегү алам да, аннары синең белән чыгып җырлыйм. Мин хәзер просто закрытый звук белән просто связканы җылтабыз бит. Алай дип чөрмә, позиция күтәргә булган. Күтәргә алайсыңмы? Елмайып. Иштә елмаясың да авызыңны ясың. Хөрмәтле, сез дә шулай итеп карагыз үзегездә. Аннары килеп җырлап карарсыз. Бик зур рәхмәт, Раяз. Рәхмәт сезгә. Исән сау. Sayri sağındıra başladı. Halım ağaçları, sayri sandık ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Alma bitul tügerek, şul tügerek işlerinde yeşik dostlar birgele. Halım ağaçları, sayri sandık ağaçları. Sayri sağındıra başladı. Halım ağaçları, sayri sandık ağaçları.
Sayri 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 sağındıra başladı. Alma bulsa şunday bulsun birisinin bişke büllerlik dostları bulsa şunday bulsun senin işin ölerlik. Halım ağaçları sayri sandık ağaçları sayri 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 sağındıra başladı. Halım ağaçları sayri sandık ağaçları sayri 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 sağındıra başladı. Hörmәтле дуслар, мин үз гомеремдә беренче тапкыр менә сөйләшеп, иркенләп сөйләшеп һәм әңгәмә корып утырам легендар җырчы белән. Легендар җырчы Флёра Сөләйманова минем каршымда. Флёра апа, исәнмесез, хәерле кич? Исәнмесез, хәерле кич. Тамашачыларга да шушы сүзләр инде барсына да. Ничек сезнең кәефләрегез, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, менә 8 мартта 75-не тутырга уйлап торам. 17 мартта юбилей кичән була. Рәхим итегез филармония залына. 75 яшьлек инде юбилейын билгеләп үтелгән җырчы. Сез ничә ел сәхнәдә? Сез моны хәтерлисезме? Ничә яшьтән җырлаганыгызны? Мин җырламаган чагымны бөтенләй хәтерләмим. Инде 55 елны Сарапа Садыкова хорына җырлый башлаган инде мин. Менә үзегез уйлап карагыз, 55 елдан соң күпме була? 60 елда инде мин профессионал сәхнәдә Казакъстанда эшли башладым. Аннан соң радиода, аннан соң менә 50 елдан артык сез туганча әллә качан мин җырлый башлаган булган инде. Флёра апа, менә безнең әлеге бүгенге концертта элеккеге җырларга нигезләнгән, ничектер без үткәнне искә ала башлап бит. Менә әйтегезче, үткән сагындырамы яисә хәзер сәхнәдә чыгыш ясау рәхәтрәкме? Менә ничек сез уйлыйсыз? Яисә элеккегеләр барыбер искә төшәме? Минемчә, элеккеге җырны хәзерге җырларында безнең халык бик әйбәт, яхшы кабул итә дип уйлыйм мин. Менә берничә Салаватның 2 концертында катнаштым әле мин январ айында. 4-сендә дә Аннан соң аны 10 көнне туган көн итеп тә үткәрде инде ул безнең филармония залында. Мин тагын килимме соң дим Салаватка әйтәм. Анда үзенең шәкертләренә әйтәм, сез килегез. Кайсыгыз җырлар, кайсыгыз җырламас, белмим, концертның озынлыгына карар, вакытына карарбыз дип әйтә. Мин килимме соң? Килегез, сез бит концертны бизисез ди. Флёра апа, әлеге концертта мин шәхсән үземдә булдым. Сез җырлап бетергәннән соң без бөтенебез концерт уртасында бастык та сезгә карап суклана кул чаптык. Менә кул чапканны көтеп тордык инде без. Аяк үрә басканны көтеп тордык бит, таки дип көлә-көлә эшләр катты инде анда безне. Менә шундый күңелле күренеш булып алган әле күптән түгел генә. Ну, әле бүген дә мөгаен тамашачы җылы сезне кабул итәр, моңа минем шигем юк. Ничә җыр башкарга планлаштырасыз? 2 җыр башкарга сорадылар. Мин Сибилә чәчем дигән халык киен җырлыйм һәм әлеге дә баягы шул бер әниемә инде, ул әниемәдән башка җыр белми дип уйлыйлар микән инде мине. Чөнки 60 елда казак телендә җырлый башланган җыр инде ул. Менә 60 елдан бирле бит инде хәзер 50 елдан артык вакыт үткән. Ул җырны җырламаган җырчы юк. Һәм безнең әниләр турында җырлар шул хәтле күп матур, берсеннән берсе матур җырлар чыгып кына тора. Ләкин бу җыр һаман онытылмый, һаман минем җырым булып кала бирә. Флёра апа, әле менә 75, 80, 90 юбилейлар күп әле булачак. Сез әле һаман да планлаштырасызмы сәхнәдә булырга? Мин исән булсам сәхнәдә булырмын дип уйлыйм инде үземчә, белмим нәрсә булып чыгар. Менә Флёра апа, әйтегез, менә шунысы кызык, менә кайвакыт гади җырчы булмаган кешеләр дә һәрвакыт нәрсәдер җырлап йөри. Кемдер җуынганда душта җырлый бит, кемдер нәрсәдер пешергәндә җырлый. Сез менә үй шартларында кая җырларга яратасыз бигрәк тә? Шартларында да җырлап йөрим, минем җырламаган вакытым юк, чөнки беләсезме нәрсә өчен? Менә халык хәзер җырчылар җырлыйлар, сүзләрне бутыйлар, икенче төрле сүзләр кушалар. Шагыйрь бөтенләй шагыйрь түгел икән дип миннән көләләр инде. Мин әйткәнмен икән бер җырчы турында, бөтенләй шагыйрь түгел икән бу дип инде. Сүзен бутап әйткәч инде җырлагач. Хәзер менә аяклар авырта шул. Без бит инде яшь вакытта трактор чанасында йөргән кешеләр авыл буенда менә Илһам Шакиров әле килде. Нәрсә ыңгырашласың инде, җырлыйсың бит әле, тавышың бар бит әле диде. Мин әйтәм, аяклар авырта. Җырларга аяк хаҗәтме яңа ди. Аяк түгел җырларга ди. Анекдотка керттек инде хәзер без аны. Аяк не обязательно дигән сүз инде. Яхшы, Флёра апа, сезгә әңгәмә өчен бик зур рәхмәт һәм инде сезгә тазалык, саулык. Әле озак еллар тагын Алла бирсә, сез сөендерегез безнең татар халкын. Рәхмәт бик зур. Бу каналда без теге концертны караган идек, татар җыры концертын.
бөтенесе җырчылар күбесе Башкортстаннан бит инде андай тик кайдан. Һәрберсе әни исәнме карыйсыңмы дип туганнары белән исәнләштеләр. Бик сезнең канал бик. Алайса сез ТМТV каналын үзегез дә күзәтәсез, шулай бит? Әйе, карыйбыз. Ага. Алайса без күбрәк сезне дә күрсәтергә тырышырбыз дип мин өмет итәм. Флора апа үзен күреп, сезгә минем уйлавымча, әле тагын безнең каналның тагы бер тапкыр балкып йолдыз булырга сезгә насыйп булсын. Рәхмәт, бик зур Аллаһның рәхмәте яусын, исән сау. Бик зур рәхмәт сезгә, яме? Хөрмәтле без сезнең белән булдык ретро җыр концертында. Шоу-биз тапшыруында иң кызыклы мизгелләрен бары тик сезгә тәкъдим иттек. Мин Ильяс Газизов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Очрашканга кадәр. Пока.